таш буйлап әйләнәләр. Нәрсәгә? Ну, Әйләнсәң нәрсә була? бәхетле буласың. Монда шушы ташка тотынып әйләнеп, теләк уйладым. Ул булыр дип ышанам, өметләнәм инде шуңа. Алар әйләнә, потому что алар мана дин буенча, потому что әйдәм баласына кускан җиде мәртәбә әйләнергә, яннарысын күпме нинди нәрсәгез була, шуннан бөтенесен нитәргә. Нишләргә? Чыга мына ни буенча, китап буенча, бөтен ни буенча чыга. Гөнаһлар гафу ителәме? Әйе. Монда бөтенесе килә. Монда урыслар да килә, татарлар да килә, ниләр да килә. Бөтен каждыйсы киләләр монда. Каждыйсы килеп, нитеп, менә шунда кайсыберсе укып китә, кайсыберсе нитеп китә. Ташка бөтен кеше менә үзенең теләген әйтә. Мин дә үземнең теләкләремне әйттем. Ничә тапкыр әйләндегез? Бер генә әйләндем, башым әйләнә. Кем белә инде, ышанасыңмы, ышанмыйсыңмы, кеше нишли, шуны эшләп карыйсың инде. Ну, Ходай Тәгалә түгел инде ул, таш инде ул. Мин Ходай Тәгаләгә бигрәк ышанам. Иптәшләремә теләктәш белдереп мендем, ләкин мин үзем дини яклы кеше булам, шуңа күрә ташка түгел, Аллаһ Тәгаләгә ышанам. Һәм барлык теләкләремне аңа ирештереп, аннан һәм аның да әле мине былай кырыйда калдырганы юк. Теләгән теләкләремне биреп була, Аллаһка шөкер.